теләге дә теләге булган кеше гарәп теленә дә өйрәнә ала, теләге булган кеше Коръән да укырга өйрәнә ала. Һәм күрмәүче кеше бит аны беләсезме, ничек аны менә күрми бит инде ул, кап-караңгы аның дөньясы, әйме? Һәм ул безнең кебек кеше, менә шуны аңларга кирәк. Һәм аның безнең кебек ихтыяҗлары бар. Аның театрга да барасы килә, аның белем дә аласы килә, аның тагын башка төрле хезмәтләрдә аласы килә, әйме? Шуңа күрә, без моңа шуңа күрә әйтәбез, без узаларга монда гомуми төрләнендерү процессын алып барабыз алар. Тол. Та. Туй. Мәсәлән, блокнотка кірдік тә, әйдек язабыз «Привет» deyip. Джоз профессиональный. Звездочка, безымянный блокнот. Редактор. Привет. Менә «Привет» deyip yazылды да, шуны хабарда бирә. Рахилә, бәлеш камырына нәрсәләр салдың?